Тарих көне оңайынан, әлбәттә студияға тарихшы шақырмасақ, ол бик сәйір болыр еді. Бізде қонақта тарих фәннәре кандидаты Рәшид Амишов. Біз енді Рәшид әфәнді саумысыз, қош келдіңіз деп айтамыз ең бірінші ратта. Бұл шынапта шулай, әм шындық фамилияға мені көстші. Амишев тәтігіл Амишов әймі? Демек сіздің Амиш бабай болған нәсіліңізде. Нәрсені олата бойсым, Амиш? Үйрендіңіз ме тарихшы оларақ? Әлбәттә, нәсілімдегі 10 буынны да үйрендім. Енді олардың тарихлары қысқаша бар. Шуңа көрә енді шул юнәшті эшләнлекне дәвам итәм, кешеләргә дә булышам шуға ясарга шәҗәрәләрен, ниләрен. Ну, бик мөһим фән инде бу юнәлеш, тарих фәне. Ничек килдегез бу фәнгә? Нәселдә берәрсе кызыксындымы? Бу алар рәхмәттедер инде теге тумыштан ничектер әби бабайлар белән дә үскәч, алар гел теге үзләренең тормыш тарихларын сөйләре, янарсың дини гаилә булгач алар гел мине теге мәчеткә, мәдрәсәгә йөрттеләр бу ада. Анда да теге дини тарихлар, пәйгамбәрләр тормышларын сөйләп шуларны ничектер гуманитар сәләтем дә булгач, шул юнәлеш ачылып китте инде. Мәктәптә тарих укытучысым, вакыт мәктәбе бу адагы Татар гимназиясе Рифкат Хасанович иде, ул тоже бик яхшы үз фәннең остасы. Ничектер шул фәнне ул миңа җиңел бирелде инде. Укымыйча да диярлек, теге аның сөйләгәннәрен сөйли идем, ул шулай гел бишлек куя иде. Үзем тагын китапханәләргә кереп, шул тарих буенча китаплар укып, әкиятләр укып, шул бик кызык булды шул юнәлеш. Менә әйттегез бит, Яннары шул педуниверситетның тарих факультетына кергән насыйп булды. Бу мәдрәсәсен тәмамлагач, мәктәптән соң инде аннары инде тарих факультетында да бик көчле укытучылар иде. Гамирҗан Дәүләтшин, Марат Гатин, Ленар Абзалов кебек шундай үзенең эшенең сталары иде. Алар шикелле буласы килеп, шул университетны да яхшы билгеләргә тәмамладым инде. Хәтта диплом эше дә менә китап булып чыкты туган як тарихы буенча инде. И аннары инде аспирантурага мине юлладылар. Шул Татарстан фәннәр академиясының тарих институтына, Мәрҗән исеме тарих институтында инде шул аспирантураның шул тәмамлап, шул кандидатлык диссертация яклаган. Ансыда китап булып чыкты име? Шулда китап булып чыкты. И шулай итеп инде ничектер профессиональ тарихчы буларак формулашырга бер сәбәп булды инде. Аннары инде шул укыган елларда параллельно теге туган ягым тарихын өйрәнүен дәвам иттем. Шул аннары Россия Ислам университетын тәмамлагач, параллельно шул мәктәптә 8 ел эшләдем, ИБО мәдрәсәсен җитәкләдем. Директор буларак 6 елга якын шул чорда инде параллель теге фәнни эшләнүләрне алып барып, аннары инде Гоман КФУның теге докторантурасына кирдем тарих буенча. Демәк, сез күбрәк үзегезнең туган якны өйрәнүгә багышлыйсыз эшегезне, шулай бит? Ул ничектер университетта төрле тарихлар бирәләр бит, анда кирәк бер үзенең специализацияны сайларга, бер өлкәне. Мин инде теге дини белемдә булгач, миңа шул татарлардагы ислам тарихы кызыгы. Һәм шуның буенча мин теге белгеч буларак үстем инде. Остазларым шул әйбәт булды. Кандидат диссертациясын яклаганда Рафик Мухаммедшин иде минем җитәкчем. Шул юнәлеш минем теге җиңел, иҗайлы килеп чыга инде. Аллаһка шөкер. И шуңа да китапларда теге дин әһелләренә мәшһүр булган татарның галимнәренә багышланган шундай әсәрләр чыга башлады. Күптән түгел чыкты Нургали Хасановка багышланган бер зур калын китап инде. Анысы инде яңа гына төште. Ул инде Абдусамат Ахун исемле бер тоже дингә хезмәт куйган җәмәгать эшлеклесе, безнең элеккеге замандагы герой булган кешеләр. Тарихны өйрәнгәндә ничек дөрес чыганакка тап булырга, ничек аны эзләп табырга? Монда бит мәсәлән, без менә хәзер эшә утырдык, сез бер төрле әйтәсез, мин бер төрле әйтәм, ул икенче төрле әйтә дә, бу бит инде төрле фикер. Менә шуның дөреслеклеген табуның әһәмияте. Ничек менә шуның дөрес микән исбат итеп була икән? Бик дөрес сорау. Димәк, бар инде объектив тарихи хакыйкать инде, и шуны күргән шаһидлар бар инде. Менә мисал без ич кеше күрдек, уже бер төрле уртак фикер әйтә алабыз инде. Шулай әгәр документаль язылган булса бер җирдә, ул уже бер чыганак, видеога, фотога төшерелгән булса, ул тагын бер чыганак. Шулай итеп чыганаклар күп булган саен, шушы фактны күргән, белгән, язып калдырган, теркәгән, то объектив хакыйкатны без ача алабыз инде. Менә бит судта да без теге бер булган дип әйтер өчен судьяга доказательство бирергә кирәк. Ул фото, видео, документ, свидетельләр, ниләр, менә тарихта да шундый ук хәл инде. Рәшит әфәнде, менә сез дини белемнәрегезне шушы фәнни хезмәтләрдә генә түгел, тормышта да кулланасыз. Сез экскурсовод та бит әле, әйме?
Казаныбыз мәчетләре буйлап экскурсиялар үткәрәсез. Алла рахмәте, шул докторантурада укыганда инде параллельно үз исемдә эшләргә күп туры килде инде психология яктан, теге саморазвитиеләр инде. И шуннан инде үземнең теге ышаныч кичә арта барган сайын, аннан үземә эшләргә самозанятый булып шул юнәлешкә кердем инде. И тарихчы ничек акча эшләйләр инде ул университетта укытала инде, укыттым зак шактый, аннан мәктәптә укытала, шул 8 ел укыттым. И хәзер инде шул китаплар язам мин заказга, гаилә нәсел тарихлары, биографиялар и экскурсия эшләрен алып барам. Казанның инде тарихи җирләрен күрсәтәм, дини җирләрен күрсәтәм, шулай ук Татарстанның теге тарихи дини урыннарын, аннан Дагестанга, Стамбулга, Төркиянең, аннан Казахстан, Үзбекстанның тарихи дини җирләренә шулай группалар җыеп алып барып, шулай дини яктан да кешенең үсүенә, рухи яктан баюына булышамый, матур шундый тәрбия эшенә инде тарихи яктан да баюга ярдәм итәм инде. Зират төзекләндергәнсез дип тә беләбез. Бу ничек төзекләндер? Бу димәк юкка чыккан зиратны сез яңадан тергездегез булып чыгам инде. Бу ада үзегезнең туган ягыгызда. Шул кая туган, шунда шул табигатны, шул туган җирне яратам инде. Аллага шөкер, шуңа да инде ничектер туган ягыма файдалы буласы килгәнгә. Безнең инде бу шәһәр бик борынгы шәһәр, аның борынгы зираты бар. Анда 200-дән артык борынгы кабер ташлары бар. Зиратны чистарттылар да агачлардан. Ул кабер ташлары шундый бер, ямьсез хәлдә ята иде инде. Теге каберләр төзекләндермәгән. Алар анда җирләнгәннәрнең инде нәселләр үзелгән инде. Үзелгән һәм караучы юк дигән сүз. Караучы юк, аның инде онытылган кемдер. Бардыр инде нәселләр, просто белми халык ушы теге үзенең шәҗәрәсен өйрәнмәгәч, белмәгәч. Совет чорында бит ул ничектер менә диннән, шушы дини культурадан безне айырга тырыштылар. Шуңа да бик изелде менә бу чылбыр буыннары. Шул теге бу кыйммәтле тарихи ташларны, каберләрне күреп, анда кызу шәхесләрнеке, менә бу хәзрәтләрнең, ишаннарның каберләре. Ничәнче гасырга карый инде алар? 1800 еллар башыннан башлап инде шундый матур язулы, гарәп язулы ташлар. Шуларны теге бик жәл булды инде. Моны бит әйдәгез төзекләндерик, бер тарихи мемориаль урын ясыйк дип шундый инициатива белән чыкты. Махсус инде проект ясалды. Галимнәрне дә чакырып теге алар да карадылар. Янарсын инде шул бер 5 ел инде йөрдем, әйдәгез эшлик дип җитәкчеләрне. Аннары ахыр чиктә инде үзем башладым инде, хәлдә булган акчаларны кертеп, алар рәхмәт, анасын спонсорлар килеп чыкты. Аннары районыбыз җитәкчесе, глава бу районның, ул да үзенең өлешен кертеп, шулай спонсорлар эзли, акча җыела бара, ясый барабыз. Шундый бер матур тарихи урын барлыкка килде, Аллага шөкер. Бу хакта безнең видеоязма да бар. Әйдәгез шуны карап үтик, аннан әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Нинди зур эш, нинди саваплы эш башкаргансыз. Әле бит күп кешегә инде рухларына дуга булып бирсә торган зур саваплы эш. Ул чорда да ташлар күбесе бер төрле булса да аерылганнар да булган икән. Бу чор аерылышымы яки бу ниндер матди чыганакка бәйле микән? Матди чыганакка бәйле, чөнки бер ташны ясату 2 от биясе торган, бик шактый кыйммәтле булган ул заман өчен. Шуңа күрә хәлле кешеләр генә куя алган.
Менә Алла рәхмәте теге буада ул бик күп бәбиннән да 200-дән артык ул ташның булуы бик Бу бит инде хәлле урын булган дигән аңлата. Күпме вакыт китте менә шуны тернәкләндерергә, торгызырга? Ну, 5 ел инде әзерлек булды, теге үзем эшләдем инде. Аннан инде соңгы 2023 елда инде уже зуррак спонсорлар килеп чыкты инде. Иң беренче Айрат Башаров ярдәм итте, фундаментын салырга, аннан район җитәкчесе уже тотып алырга булышты. И калган ярдәмчеләр инде шул эчке төзелешләрнең, ниләрнең брусчаткаларында кирпечләргә утырту ташларына һәм башка эшләргә алар халыкка рәхмәт алар булышты. Саваплы эшләрегез дәвамлы булсын. Рәшит әфәнде. Әйтәс кала, уңышлар сезгә. Амин, амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Кунагыбыз белән саубуллашып, тапшыруыбызны дәвам итәбез.